Hayırlı irte, hürmetli tamaşaçılar. Tapşırığını başlap ekranlar aldına hürmetli milletteşimiz Abuşayeva Suriye Arafik kızın şakırıp alabız. Hatfa bulunlar altın tısına türüngen güzel melde ol özünün 50 yaşlık altın yubileyin karşılay. Unutulmaslık ömür beyremi bilen ihlastan ana bir tuğan kardeşi Ramil, Giline Liliya, plemenniklari Radik hem Linar kutlap жылы tileklerin jitkirerler. Onlarning tileklerine şulay ok Abdullinlar gailesi de bik tilep koşulalar. Kadirli Suriye opabız, bizning turmuşta zor tiregimiz. Bizning sirlerimiz de, işimiz de ortak. Bir-birimizga bar sıravlarımızны da, barşı meşakkatlerimizni de seylep sıydıra alabız. Bugün Gazizimizning tuğan günü, altın yubileyi. Yılda kilgen әлеге бәйрәм кешегә тагын bir yıl үсти. Шушылай олыгайып, әкренләп гомерләрнең иң матур чакларына җиттек. Дөнья җимертеп, дәртле эшләр башкарып, тормыш куа торган чак. Бу мәлдә сиңа армый-талмый, сөенеп һәм сөелеп яшәүләреңне телибез. Бар хыялларың тормышка ашсын кадерлебез. Һәм ниләр генә барып чыкмасын, бел, сиңа ярдәм итәрлек якыннарың бар. 50 яшь ул ярты гасыр. 50 яшь ул хатын-кыз өчен иң гүзәл чор. Яңадан чәчкә атып, яшәештә яңа дәрт, сулыш алып яши башлыйсың. Без сиңа шул мәлдә көч һәм дәрт, саулык һәм сәламәтлек телибез. Авырлыклар килсә әгәр, аптырама, мине чакыр, килеп җитәрмен. Энем диеп дәшүләрең җитә, сагышларны таратып мин китәрмен. Шатлыкларың булса аптырама, мине чакыр, килеп җитәрмен. Синең өчен бергә сөенешеп, татлы чәйләр эчеп китәрмен. Бүгенгедәй җитсә бәйрәмнәрең, аптырама, чакыр син мине. Котлар өчен очып җитәрмен мин, кадерле, яраткан кешемне. Сау сәламәт булып, бик күп еллар туган көннәреңне каршыла. Моң сагышлар күрми үтсен гомерең, гел шатлыклар чыксын каршыңа. Рәхәт яшә җирдә, бәхетле бул, кайгы-хәсрәтләргә юлыкма. Сине яраткан һәм хөрмәт иткән туганнарың барын онытма. Хөрмәтле Сурия Рафиковна, якыннарыгызның матур теләкләрен әлеге җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә
үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны үстәсен.